Бүгенге сүз Коръән турында булыр. Аъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иqra' бисми раббикал-лазî халaq. Халaqал-инсана мин 'алaq. Иqra' ва раббукал-акрам. Аллазî 'allama bil-қалам. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Коръән шушы 5 аяттан киңә башлады. Нугмани тәфсире буенча, эй Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, Коръәнне укы. Һәр нәрсәне халык кылучы Рахман исеме белән. Ул халык кылды кешене оешкан каннан. Укы, синең Раббың Аллаһ бик хөрмәтле һәм юмарт. Ул Аллаһ каләм белән язуны өйрәтте. Кешегә белмәгән нәрсәләрен өйрәтте. Аъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Валлазина җаһаду фīnā ланаһдияннахум субулана ва инналлаһа лама'ал мухсинин. Анкабут, ягъни Күрмәкүш сүрәсе 69-нчы аятта безнең эшебез өчен, безнең тырышлыкларын куючыларны һәм безнең иманның һәм диннең җиңүе өчен авырлыкларга сабыр итүчеләрне без туры юлдан хакыйкатькә һәм нигъмәткә китерәбез. Аллаһ Тәгалә изгелек кылучыларга булыша, аларны җиңүгә китерә. Аллаһ Тәгалә булышырак. Коръәннең нәрсә икәнлеге барыбызга да мәгълүм. Ул һәр мөселманның өендә кимендә бер нөсхәдә бар. Билгеле урында тора. Аңа карата хөрмәт барыбызда да бар. Ләкин Аллаһ Тәгалә гафу итсен, игътибар җитеп бетми. Сирәк укыйбыз, кемдер атнага бер, кемдер искә төшкәндә генә, кемдер тормышында берәр хәл булса, Аллаһ сүзләрен укып, дуа кыла, тынычлана. Коръәндә һәр сүз, аят, сүрә булсын, барысы да тия, мәгънә, хикмәт, югары завык, осталык белән, сүз белән сүзнең, аят белән аятның, сүрә белән сүрәнең серле, мугъҗизалы, айыра алмаслык көчле бәйләнеше белән үрелеп, иң хөрмәтле хөрмәткә, Аллаһның иң сөйкле кулына, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва сәлләмгә 23 ел дәвамында вакыйгаларга яраклы рәвештә индерелде. Коръән җыелу тарихыннан билгеле. Сахабалар киңәшләшкәннән соң яңалык кертәләр. Коръәнне китап рәвешендә төзиләр, кыйрәтләрне өйрәнәләр, хәрәкәтләр, тыныш билгеләрен куялар. Коръән саклансын өчен, аны укыр, ятлар өчен, өйрәнер өчен, бөтен мөселманнар да куллана алсын өчен шушы олы хезмәткә көч түгәләр. Бу яңалыклар кертелмәгән булса, бәлки без Коръәнне белмәгән дә булыр идек. Шушы сахабаларның эше хәзердә киң кулланышта кадерен белик. Коръән аятларын укыганда кайсы җирдә туктарга яки башларга яраганны белү аят мәгънәсенең үзгәртелүеннән саклый. Моның әһәмияте бик зур. Мәсәлән, Юнус сүрәсе 65-нче аят булай башлана. Аъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Ва ла яхзунка каулухум. Бу урында туктау ваҗиб. Аннан соң дәвам итү тиешле. Аннан соң килә торган сүзләр иннал иззата лиллаһи җами'ан. Аят эчендә бу ике гыйбарәне туктау белән аермасаң, бу мәгънә килеп чыга. Ул кафирләрнең бөек улылык Аллаһыдадыр дип әйтүләре сиңа кайгырып китермәсен. Ягъни күфрлек кылучылар Аллаһны таныйлар дип килеп чыга. Коръәнне дөрес укыр өчен анда махсус билгеләр куелган инде. Безгә шуларны өйрәнергә һәм кулланырга гына кала. Һәм анда китерелгән аятны дөрес итеп туктап укыган вакытта киләсе мәгънә килеп чыгарга тиеш. Кафирләрнең яман сүзләре сине хафага салмасын. Өстенлекнең барчасы Аллаһ Тәгаләнеке, ул ишетүче һәм белүче. Һәм шулай итеп, башлау һәм туктау яраган урыннарны белү аят зур мәгънә һәм файдага ия. Аның өчен әҗр саваплар була. Абдулла бин Масуд радиллаһу анһу Коръәнне бик матур, дөрес һәм чигенә җиткереп укыды. Аның укуын тыңлаган кешегә тәэсир итә иде. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәллям аның турында булай диде. Әгәр кем Коръәнне ингән сүрәтендә төгәл итеп укырга теләсә, аны Ибн Масуд кыйраты белән укысын диде. Тагын бер мисал, Усайд бин Әл-Худайр исемле сахаба бөтен йөрәге белән Коръәнне ярата иде. Аның тавышы да йомшак, көйле, чиста иде. Ул төн җиткәч караңгыда Аллаһ сүзләрен укырга ярата иде. Аның уста, дөрес, җанлы итеп укыган тыңлар өчен башка сәбәпләр дә махсус киләләр иде. Әле алай гына түгел, аны укыган тыңларга фәрештәләр җыелу турында да хәбәрдар бар. Галимнәр
кагыйдәләргә нигезләнеп тәҗвид фәнен төзегәннәр. Тәҗвид җавабы фигыленнән ясала. Аның мәгънәсе сифатны күтәрү, арттыру. Икенче мәгънәсе Коръәнне тавыш белән укуны аңлата. Коръән ул Аллаһ Тәгаләнең галәмнәр Раббысының сүзе. Һәм шул сәбәпле аңа булган ихтирамны һәм шәрәфәтлекне истә тотып, аны максималь рәвештә җиренә җиткереп, дөрес укырга тырышырга кирәк. Ибн Масъудтан китерелә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Кем Аллаһ китабыннан бер хәреф укыса, аңа 10 изге эш савабы булыр." Әбу Әммәттән Коръән укыгыз, чөнки кыямәт көнне үзен укыган кешеләр белән Аллаһ Тәгалә арасында арадашы, шәфагатьче булып килә. Коръәннең күп исемнәре арасыннан шундый ике исеме бар. Әл-Фуркан, ягъни хаклыкны һәм ялганны аеручы, һәм Әз-Зикр, искә алу, искә төшерү. Әл-Фуркан исеме Коръәндә 3 урында искә алына. Мәсәлән, Фуркан сүрәсендә булай дип әйтелә. Беренче аятында: "А'удhu billahi minash shaytanir rajim. Tabarakalladzi nazzala al-furqana 'ala 'abdihi liyakuna lil'alamin nadhira." Үзенең кулы Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә хак белән батыл арасын айыра торган Коръәнне иңдерүче Аллаһ Тәгалә һәр нәрсәдән бөек булды. Аллаһ Коръәнне иңдерде галәмнәр мәхлукларын Аллаһ газабы белән куркытучы булсын өчен. Әмма Әз-Зикр исеме 4 тапкыр күбрәк урында, ягъни 12 урында әйтелә. 12 сүрәдә әйтелә. Мәсәлән, сезгә таныш булган Ясин сүрәсе 69-нчы аятта булай дип әйтелә: "А'удhu billahi minash shaytanir rajim. Wa ma 'allamnahu ash-shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin." Biz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem'e şiir öğretmedik ama ona şair bulduğu da dürüst değil. Məgər bizning ona öğretkenimiz vaaz hem açık mənalarını Kur'an'dır. Kur'an yaş hem okulub durğatıyır. Şul vaqtdagı ol bizning şıl dostumuz hem kıyamet günde şəfaqatçı olacaq. Şul fırsatını ışqındırması üçün biz tırışığa tiyirbiz. Mənə bu yılda atmışdı bizdə okullar başlanıb gitti. Fevranın 1-ci yakşəmbəsində yana gruplar uyuşdu, kiliniz 50 so'm tug'ildi. İbn Mulaqi bulay deb yozar: Qur'onning to'g'riligi, yurakning to'g'riligi 5 kishida chog'lar. Ham eng birinchi o'rinda turadi fikrlar, Qur'on o'qish. Mana bir misol. Fatiha hamda suralari baribizga tanish. Fatiha surasi Qur'onda birinchi sura, Anas surasi 114-sura. İkisi de 6 oyat. Maida surasi 91-oyatda shunday deb tafsir qilinadi: Xamir ishugiz ham o'tish o'yinlarini o'ynawimiz bilan albatta shayton orangizda dushmanlikni ham bir-biringizga hujum ettira turgan oshini bo'ldirga tilaydi. Ham Qur'on va'zidan namoz o'qigan sizni tiyarga tilaydi. Shulay bo'lgach, bu shayton ishi bo'lgan najislardan tiyilasizmi, albatta tiyilmaysizmi? Albatta tiyilasiz. Demak, shayton kishini adashtirga tilaydi. Аны Аллаһка шөкр итүдән, мактаудан, зикрләүдән, буйсынудан туктатасы килә. Ул мондый изге гамәлләрне күрә алмый, тотыра. Ул ләгънәт кылынган зат безгә дошман. Һәм карагыз, Qur'onның беренче битен ачкач, анда Фатиха сүрәсе һәм 1-нче аяты: А'удhu billahi minash shaytanir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bütün галамнар Раббысы Аллаһка шөкр. Bu surəni hər namaz sayın oxuyubuz. Ol duada bulub durur, şükürgəndə də kullanılar. Bütün галамнар, hamandakı məxluqlar ona şükür edə. Biz də галамların hocası Allah Teala'ya şükür edib günə, onun rəhmətinə erişə alabız. Nəs surəsi ilə Qur'an tamamlanar. Qul a'udhu bi rabbin nas. Eyt, kişilərin Rabbisi bulğan Allah'a sığınam. Kimdən soň bu saqlanırğa tiyir birinci şiratda? Albatta la'nat qılınğan zatının kengəşlərindən. Çünki əlləzi yuvasvisu fi sudurin nas. O kişilərin yüreklərini sizdirmişə xatırda, onlarını doğru yoldan alıb gitə turğan nərsələrini көңілінə salar. O kilə də, gidib də durar. Lakin ömrün bitmişə qaldırıb gitməyir. Demək, bu misalda iki məbnə var. Bizni yoxdan var qılğan, bütün mümkünçiliklərini verib, tərbiyələb duruşu, dualarımızını kütüb
килә. А'удhu billahi minash shaytanir rajim. Wa ma khalaqna as-samaa'a wal arda wa ma baynahuma batila. Zalika dhannu alladhina kafaru fawailul lil ladhina kafaru minan nar. Biz җирне ва күкләрне ва араларында булган нәрсәләрне файдасыз, хикмәтсез итеп яратмадык. Хикмәтсез яратылган дип уйлау кафирләрнең эшедер. Кафирләргә ни үкенеч ва һәлакәт купка күрүләре сәбәпле. Без Аллаһка шөкер мусламаннар, Аллаһны яратып, ул безне даяннанрак ярата башлар. Аның сүзләрен, Коръәнен укырга өйрәник. Укуның сыйфатын арттырыйк, шулай якынайбыз Хуҗабызга. Аллаһ Тәгалә җирендә, күгендә, алар арасында булган нәрсәләрне дә, кояшын да, аен да, йолдызларын да, хәтта сулар өчен һавасын, эчәр өчен суын, ашар өчен ризыгын да адәм баласы өчен фарлыкка китергән инде. Безгә шуны аңларга, кабул итәргә, йөрәктән ихлас күңелдән гыйбадат кылып, бер-беребезне хөрмәт итеп, бирелгән гомеребезне Аллаһ ризалыгы өчен үткәрергә кирәк. Хөрмәтле дин кардәшләрем, Рамазан аена санаулык алып килә. Рамазан Коръән ае. Сахабалар Рамазан ае яртыга көтәләр иде, һәм яртыга узаталар иде. Хәзер булып керик. Коръәнне еш һәм күп укучылардан булыйк. Без дә алар кебек изгелекле, шөкер итүче, тәүфыйклы, әхлаклы Аллаһның туры кулларыннан булырбыз иншаллаһ. Баракаллаху лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'ana ва iyyakum bil ayati wal dhikril hakim innahu as-sami'ud du'a.